Hayırlı gün isемisiz коллегалар. Бүгін Татар информат бұғат өзегінде біз Татарстан мұсылманлары діния назаретінің бір проекты турында сөйлешебіз. Русша школа одного дня деп яңгырый, татарша яңгырашын Ойгүл ханым Бектимирова бізге айтыр, біздің бүгінгі спикеріміз. Ойгүл Бектимирова Республика діния назаретінің социаль үсіш бөлігі жетекшісі. Hayırlı gün isемisiz Ойгүл. Һәм инде менә шушы проект турында әйтегез, безнең бүген ике телле матбугат конференциясы башта татарчадан башлыйк, аннары шул проект турында русчада ишетәсебез килә, чөнки безне онлайнда да коллегаларыбыз карый. Рәхмәт итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Безнең социаль проектларыбыз арасында шуннан да бик яратып, бик күптән теләп уздыра торган, оештырылган бер проектыбыз бар. Халык тарафыннан да бик яратып кабул ителгән, бик күп кайда авазлар белән узган проектыбыз ул да булса Ислам беренче адымнар дигән проект. Без инде школа одного дня дигәч татарчага яңгырамый да сыман. Шуңа күрә без аңа үзебезчә Ислам беренче адымнар дигән исемне бирдек һәм аңлашылып тора исламның нәрсә икәне. Шулай бит менә беренче адымнар, ни өчен без аны беренче адымнар дип атадык соң, һәм менә шушы беренче адымнарны аңлатканнан соң әлеге проектның асылы, аның эчтәлеге шундук аңлашыла төшә. Беренче адым баланыкы булырга мөмкин, өлкән кешенеке булырга мөмкин, ә менә исламда инде ул намаз укырга, беренче адымны ясарга омтылышлары булган, нәрсәдер тотып торган, яисә ниндидер каршылыклары булган кешеләрбез безнең шактый бүгенге көндә татарлар арасында, татар булмаган кешеләр арасында. Ягъни алар күптәннән кызыксыналар ислам белән, күптәннән кызыксыналар намаз, тәһарәт белән һәм ниндидер бер этәргеч кирәк менә андый кешегә. Менә шушы халык өчен, шундый кешеләр өчен без инде ойладык Ислам беренче адымнар проектын әзерләп халыкка тәкъдим итәргә. Беренче адымны ясау чыннан да җиңел түгел. Беренче адым ул төрле сәбәпләр аркасында булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә кемне ничек китерә инде, кемгә ничек беренче адымнарны ясарга этәрә, ул ниндидер вакыйга булырга мөмкин. Ул аның янәшәсендә булган туганнары булырга мөмкин. Әйдә, укы, бас, вакыт җитте сиңа намаз укырга дип. Менә шул намаз дип башлаган идек инде һәм туктале намазга бит әзерләнергә дә кирәк. Хатын кызга бигрәк тә киемен дә карарга кирәк, кайда нәрсә саталар, кайдан кием сатып алырга мөмкин. Ничек итеп яулык бәйләргә, туктале тәһарәте дә кирәк бит. Менә шундый фикерләр белән яши торгач, ул безнең инде беренче уйланылган форматтан әзрәк үзгәрде һәм без аны 6 атнага суздык әлеге проектыбызны. Шимбә көннәребездә килеп, менә шушы проектка апалар, сеңелләр, кызлар, абыйлар, егетләр, бабайлар да килде инде шактый өлкәнрәк яшьтәге, ягъни вакыты җиткән әлеге кешенең. Һәм без аны шимбә көнне кабатлап әйтәм инде бер тапкыр атнага, 6 атнага шулай итеп суздык. Һәм иң беренче очрашуыбыз безнең багышланган иде ислам һәм аның кыйммәтләре турында сөйләүгә. Ягъни нәрсә соң ул ислам, ислам динен кабул иткәч кеше ничек үзгәрә, аның тормышында нәрсәләр, нинди вакыйгалар булырга мөмкин, аның фазиләтләре нәрсәдә. Һәм менә бу проектыбызда да, ягъни икенче сезонын инде ачып җибәрәбез. Бу проектыбызда да без аны шушы теманы калдырдык. Ләкин менә остазларыбыз инде башкачарак булачак, башка кешеләр, ансын соңрак әйтермен. Узган очрашуыбызда намазга бер генә көн билгеләгән идек һәм аңладык, сораулар бик күп. Икенче көнне дәрестә дә сорау бирәләр, телефоннан шалтыратып та сораулар бирәләр һәм ВКонтакте челтәрендә дә сораулар бирәләр. Бу юлы без намаз дәресләренә 3 көн бүлеп бирергә уйладык, иркенрәк итеп аралашыр өчен. Һәм менә узган дәресләр белән аермалы буларак, монысын инде без әзрәк кыскарттык, чөнки мәгълүмат бик күп, кабул итәргә авыр. Шуңа күрә без аны иртәнге 9-дан көндезге 12-гә кадәр калдырдык вакытын. Ягъни җайладык инде мәчеттә уздырабыз, Галиев мәчетендә. Һәм шунда ук алар безнең җәмәгатьнең намаз укыганын карап тора, аның хәрәкәтләрен бергә кушылып укырга да мөмкин. Һәм инде беренче килгән көндә үк әйтеп җибәрәбез инде, менә алар безгә шалтыраталар. Әзерләнебрәк килергә, ягъни капланган киемнәр киеп, һәм алар төшкә кадәр инде шушы
халәттә беренче намазларын башкарырга мөмкин инде җәмәгать белән. Аннан соң намазы булгач, кайбер кешенең бит әле намазы гына түгел, ислам бит инде ул намаз белән генә билгеләнми, бар ураза дигән гыйбадәтебездә, бар хаҗ дигән гыйбадәтебездә һәм менә тагын бер дәресне багышларга уйладык ураза гамәленә, ураза гыйбадәтенә. Анда да шактый күп сораулар килә, теләк белдереп безнең мәктәпкә килгән кешеләрдән. Менә аларның сорауларына шулай ук җавап бирәләр. Һәм гакыйдәгә багышлыйбыз, чөнки нәрсә соң ул ислам, Аллаһны тану ничек була соң ул? Аны нәрсәдән башларга, ничек ялгышмаска, ничек ялгыш юлларга кирип китмәскә, китапларны ничек иттереп дөрес сайларга. Менә шушы турыда сөйләшәбез, монда шулай ук хәзрәтләр кушыла инде безнең эшебезгә. Менә практик өлешен алып бара безнең яшьләребез. Алар инде базы гыйлемнәр аларның бар ислам буенча. Кайберсе мәдрәсә инде тәмамлаган, кайберсе әле мәдрәсәгә укырга гына кергән. Менә шушы яшьләребез алып баралар практик өлешен, ягъни хәрәкәтләр белән дуаларын әзерләп күрсәтәләр инде шушы проектка килгән кешегә. Менә мин бүген махсус алып килдем дәфтәрне. Без ул дәфтәрне махсус әзерләдек. Һәм монда гакыйдәгә дә кагылган, уразага кагылган һәм нигездә инде намазга кагылган сүрәләр, монда намазга кагылган зикрләр бар. Һәм без инде аны менә шулай яшьләргә әзрәк яраклаштырып күрсәттек. Ниләр белән эшләдемме мин бу эшне дип планнар кора торган иттереп ясадык. Һәм монда менә ул аның кул астында тора торган дәфтәр һәм төрле вакытта кирәк булган саен ул аны ачып карый ала. Менә татарлар күбрәк килде узган сезонда, шуңа күрә татар телендәге дәфтәрләр таралып бетте. Шуңа күрә монда инде сезгә рус телендә булган өлешен генә алып килдек. Бу узган проектныкы. Әле яңа дәфтәрләребез әзерләнмәгән. Без менә шушы намаз укырга һәм ислам нигезләрен өйрәнергә теләгән кешеләргә әзерлибез башкарак форматтагы дәфтәрләрне. Алар инде аларга күчтәнәч булып бирелә. Һәм ул бит инде татар, шундый кунакчыл гына түгел, ул бүләкләр өләшергә дә ярата, ул безнең пәйгамбәребезнең сөннәте дә. Һәрбер дәрескә без аларга бүләкләр әзерләгән идек. Менә узган очрашуда. Монсында да шундый ниятләребез бар, аларга бүләкләр әзерләргә. Шулкадәр менә балаларча сөенеп кайтып китәләр иде инде. Өлкән кешеләр инде югыйсә шулай да кичкенә генә бүләк, шуңа күрә сөннәт дип атала торгандыр инде ул, кешеләр арасын якынайта торган, кешеләрнең мөнәсәбәтләрен җайлый торган бер үзенчәлек ислам динендә. Менә шундыйрак кыскача гына сөйләсәк һәм инде ничек итеп язаларга кирәк дигән сорау туа Әлбәттә, торгандыр, ничек әйме? кайсы көнне кайда мөрәҗәгать итәргә, ул хакта да сөйләгез, рәхмәт. Без менә яшьләр өчен тараттык социаль челтәрләрдә мәгълүматны, Диния нәзарәте сайтында да, ВКонтакте челтәрендә, Телеграм челтәрендә, Инстаграм хәзер менә безнең бик актив эшли, Инстаграмда һәм яшьләр өчен әзерләдек Google форма дигән форманы. Алар инде үзләренең фамилияларын, исемнәрен урнаштыралар, телефон номерларын калдыралар. Инде өлкәнрәк кешеләр өчен ничек язылырга дигән вакытта без инде Диния нәзарәтенә мөрәҗәгать итәргә тәкъдим итәбез. Һәм менә бик күңелле, кай вакытта кызлар шалтыраталар, егетләр шалтыраталар һәм минем апаны да, әнине дә языгыз әле дип, аларны да яздырып куялар. Һәм менә телефон номерын әйтәм, 237 86 18 телефоны буенча шалтыратып, бу безнең бүлекнең телефон номеры, мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бүгенге көндә инде безнең 23 гаризабыз бар. Узган менә мәктәптә безнең 40 хатын-кыз һәм 15 ир-ат дәресләр узганнар иде. Безгә хәтта туры килде буларны бүләргә, чөнки 40 кешегә дәресләр тыңлау авыррак, аларга практикада күрсәтергә авыррак. Шуңа күрә яшьләребез җитәрлек аларга дәресләр алып барырга. Һәм менә безнең тагын пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бар шундый хәдисе: әгәр дә синең аша кемдә булса исламга килә икән, бу синең өчен дөньяңа һәм аның байлыкларына караганда күпкә өстенрәк дип әйтә ул. Һәм менә безне тыңлаучылар арасында бүген бәлки бардыр инде намаз укый белгән, ислам нигезләрен белгән кешеләр. Аларга ул кызык та булмый инде безнең бу проектыбыз. Әмма аларның янәшәсендә бардыр
менә намазга басар идем дип дии торган кешеләр, менә мин дә өйрәнер идем шул исламны ничек итеп уразаны дөрес тотарга дигән кешеләр, менә аларга мөрәҗәгать итсәк иде, аларны да безнең шушы мәктәбебезгә алар юнәлсәләр иде. Һәм менә шушы проектны узган катнашучылар да шундый сорау туа инде. Ә без нишлик алга таба? Сораулар булса, мөмкинме сезгә мөрәҗәгать итәргә дип. Әлбәттә, мөмкин безгә мөрәҗәгать итәргә, һичшиксез. Без аларның сорауларына социаль челтәрләрдә дә җавап бирәбез, эш телефоннарына, шәхси телефоннарыбызга шалтыратсалар да җавап бирәбез. Һәм безнең менә бу кечкенә генә башлангычыбызны дәвам итә торган бар бит безнең мәчет каршындагы курслар. Һәм менә алар инде шушы мәчет каршындагы курсларга мөрәҗәгать итеп, анда белемнәрен тагын да тирәнәйтә алалар. Ягъни анда инде гакыйданы тирәнрәк аңларга, ислам фикһын тирәнрәк аңларга мөмкинлек бар. Һәм менә ул бит әле менә шушы дәфтәрдә без бирдек бирүен гарәп шрифтында дугаларны һәм аның транскрипциясын. Гарәп шрифтын аңламаган кеше транскрипциядан өйрәнә бит инде дугаларны. Һәм менә шушы гарәп хәрефләрен дә өйрәнер идек дип теләк белдерүчеләр дә булды безнең. Без аларга инде тәкъдим итәбез менә шушы мәчет каршындагы курсларны мөмкин шундук мәдрәсәгә, шул ук елны мәдрәсәгә мөрәҗәгать итеп документларны тапшырырга. Бик үзебез инде без саныйбыз аны бик файдалы проект дип, чөнки кайда гына сөйләмә, ой кирәк, менә андый кешеләр бар дип йөрүчеләр бар. Һәм менә мәчеткә килергә куркып торган кайбер кешеләр булырга мөмкин. Узган проектның менә катнашучылары инде үзләренең якыннарын тәкъдим итәргә ашкынып торалар менә бүгенге көндә. Шуңа күрә инде гамәлебез изге дип саныйбыз инде, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә дә ярдәм итсен, Аллаһ Тәгалә нияте булган кешеләргә дә ярдәмен күрсәтсен дигән теләктә калабыз бүгенге көндә. Рәхмәт, Айгөл. Һәм менә мин күрәм, безне онлайнда 8 коллегабыз карый. Араларында рус теллеләр дә бардыр. Зинһар, кыскача булса да рус телендә дә мәгълүмат бирегез. Әйе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мы запускаем второй сезон нашего любимого, очень даже полезного, на наш взгляд, проекта «Школа одного дня». Этот проект направлен на желающих изучить основы ислама, обучиться Корану, обучиться, вернее, не Корану, а намазу, как брать тахарат, как подготовиться к намазу. Вот с такой целью мы организовали ребят, которые могут нам помочь, пригласили хазратов со знаниями уже, которые могут донести ценности ислама. И на 10 апреля текущего года мы назначили уже первые занятия в рамках этой школы с 9 часов до 12 в Галиевской мечети по адресу Токая 40 будут проходить уроки. И мы этот проект растянули на 6 недель. Это очень даже хороший срок для того, чтобы получить азы основ ислама. И могут быть участниками разного возраста люди. Это в основном с 14, заканчивая там энным возрастом. Все желающие могут приходить, и мужчины, и женщины. Главное, чтобы было желание. У каждого человека бывает какая-то особая история, особые события в жизни, которые наталкивают этого человека к выполнению приказов Аллаха. Кто-то, может быть, ждет вот этого толчка. И, услышав нашу информацию, у них появляется возможность прийти к нам, обучиться, получить знания, а дальше уже углубляться в других учебных заведениях, в примечетских курсах. И для участников, для желающих в прошлом сезоне мы вот подготовили, видели уже вот такие вот тетради. На русском языке они тоже уже печатаются, просто формат и дизайн будет немножко другой. Здесь минимальная информация, минимальная нужная информация для участников данной школы. У нас есть суры Корана, короткие суры, короткие аяты, какие дуа можно произносить, что можно совершить, что нельзя делать.
какое время суток, какие есть намазы, что такое акида, жизнь пророка, саллиллаху алейхи вассалям. Вот об этом все напечатано здесь. Мы им раздаем каждому участнику, и они уже дома могут воспользоваться данными книжками. Потому что если пойти в магазин, там такая разнообразная литература, и не знаешь, с чего начать. А тут, тем более, когда ты стоишь на пороге и только-только делаешь первые шаги, с одной стороны приятно, а с другой стороны волнительно, страшно даже становится. А тут вот мы подготовили материал, основываясь на положение, которое мы подготовили для имамов мечети. То есть это уже документ, который соответствует нашему масхабу, и ничего здесь лишнего, и ничего противоречащего нашему масхабу нет. Все это выверено, проконсультировавшись с органами нашими, с отделом, как называется, отдел Дахвата, да, подготовили материал. Как с нами связаться? Мы очень открыты в социальных сетях, в Телеграм, ВКонтакте, Инстаграм очень активно сейчас у нас работает. И можно позвонить по нашему рабочему номеру, уже говорила, повториться, наверное, нужно будет, да? И, конечно же, на сайте Духовного управления мусульман можно будет найти информацию. Номер озвучиваю 237 86 18. Это отдел наш рабочий, телефон наш рабочий, нашего отдела. Единственное, вот если, например, люди услышали поздно информацию и уже, вот, допустим, на носу 10 ноября, ничего страшного, бояться этого не нужно, можно подходить к нам без записи, это 10 ноября, еще раз повторюсь, 9 часов. Мы, конечно, первые занятия проводим в здании Духовного управления мусульман на Тукая 38. Можно приехать сразу сюда. И у пророка, саллиллаху алейхи вассалям, есть такой хадис, он сказал: если через вас кто-то из ваших близких, из вашего окружения научится исламу, либо получит знания по исламу, то это выше, чем вот вся эта дунья и богатство этой дуньи. Поэтому люди, которые уже владеют информацией, для них может показаться эта информация не очень интересной. Но есть в окружении люди, которые ждут вот именно вашего волшебного пинка, толчка какого-то. Поэтому для них тоже нужно донести эту информацию. Наши двери открыты, будут обучать желающих молодежь, так как молодежный отдел уже находится под нашим ведомством. Они уже владеют информацией, уже получили знания в мадресе. Кто-то вот сейчас на данный момент обучается в мадресе. И вот они 3 дня подряд будут обучать намазу, потом уже будут говорить, как нужно подходить к подготовке уразы, поста, тоже особенное поклонение Всевышнему Аллаху. И хазраты тоже на 2 языках будут доносить информацию о ценностях ислама, что случается в жизни человека, который принимает ислам, либо что такое акида, что такое мировоззрение по исламу. Они все это подробно расскажут, объяснят. И у нас еще есть сюрпризы, это подарки. Вот в прошлый сезон очень много было подарков. Мы и в этот сезон планируем. Не в подарках, конечно, дело. Главная наша цель – это подавать информацию, обучать желающих. И поэтому, несмотря на возраст, несмотря на национальность, мы ждем всех желающих на нашей школе. Приходите, наши двери всегда открыты, и мы готовы делиться информацией. Спасибо. Спасибо. Коллегалар, сұрауларыңыз бар ма? Татар-информ, рахмет етіңіз. Xeyirli günler. Aygül sıravım sizge idi. Mine bu proyekt Qozondagına uzama, әллә инде аны республика күләмендә дә үткәрергә ниятлисезме? Рәхмәт. Рәхмәт искә төшерүегез өчен. Мин бу турыда әйтергә теләгән идем инде. Беренче сезонны без әлбәттә Казанда гына уздырдык. Менә бу юлы без инде тәкъдим итәбез Казан тирәсендә якынрак яшәгән районнарга да.
әлеге проектыбызны. Чөнки беренчедән шимбә көн килергә эштән сорап китәргә дә мөмкинлек бар. Һәм инде азрак гыйлем алганнан соң аларга өйләренә кайтырга да вакыт бар. 12-гә кадәр шөгыльләнгәннән соң. Ә менә районнар белән без шулай ук эшне алып барабыз. Ничә районыбыз бар, 48 районыбыз бар, һәммәсендә безнең мөхтәсибләрнең урынбасарлары бар. Һәм менә шушы әзер проектны без инде яңа елдан соң аларга тәкъдим итәргә җыенабыз. Чөнки һәрбер районда бар хәзрәтләр, һәрбер районда бар яшь имамнар, һәм менә алар теләге булган һәрбер кешене нинди дә булса берәр үзәк мәчеттә җыепмы, яисә район үзәгендә куяда булса җыепмы, уздыру мөмкинлекләре бар. Аның бер нинди дә авырлыгы юк. Хәтта әзерләнгән материалны да без аларга тәкъдим итәргә планлаштырабыз, ул безнең ниятебездә бар. Безгә кирәк иде менә шушы проектның кайдавазын ишетергә. Безгә кирәк иде аның менә беренче җимешләрен күрергә. Шуңа күрә менә хәзер инде ул теге отработанный дип әйтәбез, камилләшеп бара торган безнең проект. Шуңа күрә без инде аның белән уртаклашырга әзер. Мөмкин менә шушы материалларны хәтта теләге булган башка кешегә интернет аша документ итеп тә җибәрергә. Рәхмәт. Әйе, мөмкин. Менә март айында узган проектта дәресләрдә ир-атлар аерым, хатын-кызлар аерым укыган иде. Бу юлы да шулай булачакмы? Әйе, бу юлы да без хатын-кызларыбызны һәм ир-атларыбызны аерым укытачакбыз, чөнки безнең бит инде максатыбыз намазга өйрәтү. Тәһарәт алган вакытта аның бер нинди дә аермалылыгы юк, ир-ат тәһарәте һәм хатын-кызның тәһарәте. Ә менә ир-ат намазы һәм хатын-кыз намазы ул аерылып тора. Беренче сәбәбе шул. Без аны тиешбез аерым укытырга. Икенчедән инде ир-атлар белән хатын-кызларның бергә керешмәсеннәр дигән нияте белән, чөнки хәрәкәтләр ясаганда шул ук хәрәкәтне хатын-кызга да ир-ат алдында бөкләеп, тезләнеп, торып өйрәтергә кирәк, күрсәтергә кирәк. Һәм инде ир-атларга да күңелсезрәк була, ир-ат укытучыларыбызга да кыенрак була. Шуңа күрә без инде шәригать буенча да шулай тиеш булгач, һәм намазлар арасында да үзгәрешләр булгач, аермалыклар булгач, аларны аерырга ниятләдек. Бу юлы да шулай ук хатын-кызларыбыз һәм ир-атларыбыз аерым узачак. Менә әлегә әгәр дә гендерный үзенчәлек буенча карасак, бүгенге көндә хатын-кызлардан заявкалар инде әлбәттә күбрәк. Узган елда да шулай иде инде ул. Хатын-кыз ничектер һәр вакытта кая карасаң да активрак бит инде ир-атларыбызга караганда. Ләкин алар балалар тәрбиялиләр, алар инде әниләр, яисә әбиләр, яисә булачак әниләр. Шуңа күрә аларга кадерлерәк әлеге гыйбадәтләрдер дип саныйбыз инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Әйе, мөмкин. Һәм менә ислам нигезләрен өйрәнергә килүчеләрне кемнәр өйрәтәчәк, шуның хакында да әйтеп китсәгез иде. Һәм ни өчен нәкъ менә шул кешеләр? Безнең беренче проектыбызны башлап җибәргән иде Закария хәзрәт Тимганов. Беренче карашка ул бик авыр да аңлатасыман кебек тоелды инде безгә. Шуннан һәрбер нәрсәгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бит инде без инде әйттек, хәзрәт, алар гыйлемле түгел, алар әле әзерлексез килгәннәр. Безгә менә на пальцах руслар әйтмешли, бик җентекләп, вакыллап, гади телдә аңлатырга кирәк дип. Һәм озатып кертеп җибәрдек шушы катнашучылар арасына. Һәм аптырап киттек, әлегә катнашырга теләгән кешеләребез арасында шул кадәр тирән мәгънәле һәм ныклы аңлатуны сорый торган сораулар килә башлады. Һәм без менә шушы Закария хәзрәтне бик яратып калдык. Кайбер катнашучыларыбыз хәтта аның мәчетенә йөри башладылар, аның дәресләренә. Ул инде рус телле шәхес безнең, ләкин шуңа карамастан аны бик хөрмәт итә башладылар һәм бу юлы да без аны чакырырга ниятләп торабыз, әле ахырга кадәр хәл ителеп бетерелмәгән әлеге мәсьәлә. Без инде аны чакырырга ниятлибез. Менә бер темабызны алып, соңрак дәресләрнең башында түгел. Бу юлы инде безнең планга кертелде һәм инде ул килешенде. Илфар хәзрәт Хасанов, мөфтинең урынбасары, ул безгә ике телдә аңлатачак ислам кыйммәтләрен. Һәм шулай ук аның сөйләме, аның үз-үзен тотышы, үзенә җәлеп итеп тора тыңлаучыларны шундый максат белән сайлап алдык инде. Ислам гакыйдасын һәм иман шартларын бик яхшы безнең алып бара Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин, мөфтинең беренче урынбасары.
Аның белән киңәшләштек. Әлегә менә ул сөйләшенгән, графигына кертеп куйды. Алай болай ниндидер үзгәреш килеп чыга икән, яисә графиклары үзгәрә икән, чөнки әле унысына кадәр шактый вакыт бар. Вакыт тиз узуга карамастан, без инде безнең хәзрәтләребез арасында аларны алыштырырдай шәхесләр инде бар. Ябылу тантанасына безнең инде килә мөфти үзе, ул аларны сәламләп, аларның сорауларына аерым җавап бирә. Ул безнең соңгы дәресебез декабрьнең 15-ләре туры килә микән, соң 6-нчы шимбә була инде 10 ноябрьдән соң. Менә бу юлы да без аны планлаштырып торабыз. Һәм Камил хәзрәт Симингуллинга да сораулар бик күп булды. Чөнки беренчедән аларга инде ниндидер мәгълүмат бирелгән булган әлеге катнашучыларга. Алар исламны ничектер бер менә аңлауда кабул итәләр инде. Һәм безнең шәкертләр бу мәктәпкә килгәннән соң бездән тагын мәгълүмат кабул иттеләр. Һәм менә каядыр ниндидер кара мин мондый мәгънәдә укыган идем, сез менә башкача әйттегез дигән алар сорауларга җавапларны инде безнең укытучыларыбыздан да алалар. Ә монда инде Камил хәзрәткә менә форсаттан файдаланып, аларның бар мөмкинлекләре башка төрле сораулар бирергә һәм Камил хәзрәт инде шулай ук ике телдә ул аларның сорауларына җавап бирә. Без аларга сертификатлар тапшырабыз. Бу сертификатларны алар әлбәттә куллана алмыйлар. Аның инде рәсми яктан бер нинди дә көче юк. Мәдрәсәгә кергәндә дә аны күрсәтергә мөмкин түгел. Әмма дә ләкин менә ул аның тормышында бер кыйммәтле бер кәгазь сыман инде сакланыр дип без өметләнеп калабыз. Һәрберсендә аларның бүләкләр, шушы сертификат һәм менә алда әйткәнемчә инде дәфтәрләр. Без аны нәкъ менә шушы Камил хәзрәт белән очрашкан вакытта иң соңгы дәрестә бүләк итәбез инде бу сертификатларны. Менә инде укытучылар турында гына түгел, күбрәк сөйләдем бу. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Булмаса алайса төгәллик. Зур рәхмәт тәфсилле мәгълүматыгыз өчен. Барыбызны да кызыксындырды һәм безнең максат инде моны бу мәгълүматны укучыларыбызга җиткерү. Әйе, рәхмәт, без дә инде өметләнәбез менә шушы мөмкинлек сезнең агентлык аша күп халыкка ишетелер дип һәм мөмкинлеге булган кешене көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур. Рәхмәт.